Сәлем дуслар, сезнең белән спорт тим һәм мин Надир. Бүген бездә кунакта су полосы буенча Россия чемпионы, спорт остасы. Каршы алыгыз, Эмиль Зиннуров. Исәнмесез, Эмиль абый? Исәнмесез. Татарстанда бассейннар шактый. Ә менә аларда су полосы белән шөгыльләнүчеләр бик күп дип әйтмәс идем. Тамашачыларыбыз арасында да бу спорт төрен аңлап бетермәгән кешеләр дә бардыр. Әйдәгез бу спортның төп кагыйдәләрен кабатлап китик әле. Водный поло действительно не сильно популярен в нашей стране. Хочу заметить, что в республике как раз-таки водное поло достаточно популярное за счет как раз-таки количества бассейна. Самое распространенное, наверное, объяснение правил в водном поло – это гандбол на воде. В игре участвует вообще 13 игроков, 2 вратаря и 11 полевых. В момент самой игры в ванне бассейна присутствует 6 игроков полевых и 1 вратарь. Соответственно, команда соперника аналогична. Вот. И правила предельно просты: забить гол в ворота соперника как можно больше и пропустить как можно меньше. Аңлашылды. Рәхмәт бик зур, Эмиль абый. Әйтегез, сез бу спорт төре турында бөтенесен беләсезме? Наверное, все-таки нет. Я бы, наверное, хотел знать больше о водном поло, историю и больше следить за ним, но не всегда это удается. Каршы булмасагыз, тикшереп карыйбызмы? Әйдә. Бу уенның беренче кагыйдәләрен ничәнче елда уйлап тапканнар? Про год я, наверное, точно не скажу, но знаю, что первые, можно сказать, прародитель современного водного пола, первые игроки играли еще в деревянных бочках вместе с веслами. И вот этот вид спорта, он хоть и не назывался, наверное, водное поло, но предпосылки к созданию этого вида спорта имел. А в каком году современные правила придумали, я точно не скажу, потому что почти за последние 50, может быть, лет правила неоднократно менялись. Хәзер дөрес җавап. Беренче кагыйдәләрне 1877 елда Шотландиядә уйлап тапканнар. Су полосында тупның әйләнә озынлыгы ничә сантиметр? В сантиметрах трудно сказать. Честно говоря, я не знаю правильный ответ, но знаю, что в водном поло есть разные размеры мяча. Есть детский мяч, это в наших кругах ватерполистов называется как тройка. Есть определенный размер женского мяча для женского водного пола. И мы, профессионалы, мужская команда, мужские команды вообще в принципе играют одним единственным стандартным размером. Это пятерка. На ватерпольных мячах обычно, на которых с которыми играют ватерполисты, всегда написан размер. Вот. Сез әйткәнчә, тупның әйләнә озынлыгы 70 сантиметр. Киләсе сорау: су полосы ничәнче елда Олимпия уеннарына кертелде? Я знаю, что водное поло первый командный вид спорта, который был включен в программу олимпийских видов спорта, но я не знаю, какой это был год, к сожалению. Су полосы беренче тапкыр 1900 елда Олимпия уеннарына кертелгән. Алар Парижда үткәрелгән. Җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт, Эмиль абый. Алар бик тә кызык булдылар. Су полосы турында белдек. Хәзер сезнең турында танышырга вакыт җитте. Беренче сорау: сез танылган ватерполчы, Олимпия уеннары призеры, Ирек Зиннуровның улы. Танылган спортчының малае булу ул ничек? Авырмы яки җиңелме? Непростой вопрос. Конечно, это не всегда... Это откладывает свои отпечатки на спортивную жизнь. Но прежде всего, наверное, надо сказать, что мой
Папа – это мой самый главный учитель, самый главный тренер, несмотря на то, что тренеров у меня было много. Благодаря ему я играю на том уровне, на котором сейчас играю. Сезгә су полосы белән шөгыльләнергә әтигез киңәш иттеме? Честно говоря, нет. Сначала отец отправил меня в хоккей. И в течение, наверное, 1,5 лет я тренировался, и он меня возил на утренние тренировки, кажется, в 6 утра на ледовую арену. Шулай иртәмени? Да. И я тренировался, и мне это очень нравилось, но обстоятельства так сложились, что я решил попробовать себя в бассейне. Эмиль абый, менә хәзерге вакытта сезгә әтигез киңәшләрен бирәме? Һәм ул сезне уйнан соң берәр ничек әрлиме яки мактыймы берәр ничек? Конечно, несмотря на то, что отец сейчас работает в немного другой сфере, конечно, после каждой игры и перед игрой он мне дает советы. Если я что-то делаю неправильно в игре, что-то у меня не получается по моей вине, конечно, приходится получать от него, но я привык. Эмиль абый, менә мин йөзгәндә ул минем шул хәтле энергияне ала. Сез әле анда тагын тупта уйныйсыз. Сезнең ул гомумән алганда ничек көчне ала? Конечно, это непросто, учитывая, что в воде нам приходится еще бороться с другими нашими соперниками. И вообще, я думаю, что водное поло – это один из самых энергозатратных видов спорта вообще в мире. Хәзер инде Эмиль абый су полосы турында сорау. Ни өчен су полосында капкачының башлыгы кызыл төстә? Ну, вообще, это по той же причине, по которой в футболе разные футболки у полевых игроков и вратаря, чтобы отличались. Бу спортны ташлыйсы килгән вакытларыгыз буламы? У меня пока таких не было мыслей. Я понимаю, что это моя работа, я с детства этим занимаюсь, я много времени и сил потратил на то, чтобы быть там, где я нахожусь сейчас, и я просто иду и продолжаю работать дальше. Эмиль абый, менә сез спорттан бик арасыздыр инде. Сез менә ничек ял итәсез, яки сезнең берәр нинди хоббигыз бардыр? Я люблю слушать музыку, смотреть кино. Не люблю быть один. У меня командный вид спорта, я с детства в команде, и я люблю проводить свободное время тоже с моими друзьями, в том числе с друзьями, с которыми мы играем вместе. Вот, поэтому так. Эмиль абый, сез фильмнар карарга яратасыз. Менә нинди фильмнар карыйсыз? Люблю фильмы про супергероев, про спортсменов. В последнее время очень нравятся мне фильмы, основанные на реальных событиях, про спортсменов. Вот буквально недавно я смотрел наш российский фильм про шахматистов. Эмиль абый, сезнең режимыгыз нинди? Сез көнегә спортка ничә сәгать бирәсез? У нас обычное расписание наше – это 2 тренировки в день, с 9 до 12, утренняя, и с 5 до 7. Получается, в день это примерно 5 часов занимает. Эмиль абый, сезнең ял көннәрегез бармы? Конечно, есть. Это воскресенье, как у всех. Воскресенье обычно у нас выходной. В последние несколько месяцев мы по субботам у нас проходили игры чемпионата России. В субботу мы завершали наши игры и в воскресенье спокойно отдыхали, а в понедельник приступали к обычному расписанию, к тренировкам. Дөресен әйтегез әле. Спорт режимын сез еш бозасызмы? Наверное, нет. Стараюсь не нарушать, конечно.
Стараюсь высыпаться, это прежде всего правильно питаться. Сез менә кеше буларак нинди? Үзегезне эш сыйфат белән тасвирлагыз әле. Мгм. Первое, это, наверное, дружелюбный. Второе, пусть будет спортивный, так как я люблю спорт и люблю следить за разными видами спорта. И третье будет посложнее, но многие говорят мне, что я целеустремленный, наверное, вот пусть будет это прилагательное. Бу бик тә күренә, Эмиль абый. Киләсе сорау. Менә сезнең тормыш девизыгыз нинди? Определенного девиза, наверное, нет. Просто главные, наверное, такие аспекты в моей жизни – это добиваться поставленных целей, заботиться о своих близких, о своих родных и быть хорошим человеком. Яхшы девиз, Эмиль абый. Хәзер инде безнең тапшырыбыз ахырына якынлаша башлады. Һәм инде ахырда әйдәгез без сезнең белән кичкенә генә уен уйнап алыйк. Уен мондый. Мин сезгә хәзер татар телендә сүзләр әйтәм, ә сез бу сүзләрне рус теленә тәрҗемә иттереп, миңа әйтергә тиеш буласыз. Сез әзерме? Да. Әйдәгез башлыйбыз. Беренче сүз өчпочмак. Треугольник. Әйе, бик тә дөрес, Эмиль абый, сез булдырасыз. Киләсе сүз тизлек. Не знаю. Бу менә булай итеп йөгергәндә. Менә булай итеп. Бежать, рывок. Менә сез йөгергәндә, менә набай итеп йөгерәсез. Менә спортсменнар ничек йөгерәләр алар? Скорость. Скорость, дөрес, бик тә дөрес, Эмиль абый. Киләсе сүз ирек. Кажется, это свобода. Свобода, бик тә дөрес. Тагын бер сүз капка. Не знаю. Менә мәсәлән, су полосында ул икәү. Сез аңа туп кертәргә телисез. Ворота, счет. Әйе, бик тә дөрес, ворота. Ворота. Ворота, бик тә дөрес. Һәм инде соңгы сүз җиңү. Победа. Победа, бик тә дөрес. Сез татар телен бик тә дөрес беләсез икән. Афәрин, Эмиль абый, безнең тапшырыбыз ахырына якынлашты. Хәзер инде ахырда миңа үзегезнең автографны калдырыгыз, зинһар. Эмиль абый, автографыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар. Рахмет.